Татарстан кинотеатрларына хәзер Пушкин картасы буенча кіріп була. Шетел картиналарын негізде Россияда төшерелгән фильмнар алыштырды. Татарстан кинопрокатчыларын тамашачыларга нинди альтернатива тәкъдим итә, бу хакта киләсе язмада. Әлеге кинозалда бер тамашачы да юк. Кинооператорның гына эше тулы куәтенә бара. Проекторга пленка куярга, фильм форматын килергә кирәк. Татар телендәге «Без 41 ел балалары» дигән кинофильмны күрсәтергә әзерлек бара. Үзебезнең илдә төшерелгән фильмнар кинотеатрларның бөтен репертуарын диярлек тутыра. Наш зритель был привыкший к западному, но Безнең тамашачы көнбатыш картиналарына ияләшкән иде. Чит илләр белән нигездә элемтәләр эзелде. Без яшь тамашачыларыбызны тәрбияләргә тиеш. Хәзер үзебезнең фильмнарга, Россиядә һәм Татарстанда төшерелгән картиналарга өстенлек бирелә. Әлегә дөньяның иң зур прокатчылары безнең илдә вакытлыча эшләүләрен туктатты. Республика киноэкраннарында Россия һәм Татарстан режиссерларының картиналары күрсәтелә. Тулы метражлы фильмнардан тыш кинофестивальләрдәге кыска метражлы тосмаларга да игътибар бирелә. Тот дубль завершили, сейчас продолжим на 25-17. Прокатта Хиндстан, Италия, Франция, Кытай режиссерларының картиналары бар. Аларны субтитрлар белән дә, русча тәрҗемәдә дә күрергә мөмкин. Татарстан фильмнары Татар кино тавыш яздыру студиясында рус теленә тәрҗемә ителә. Шит ил блокбастерлары зур экраннардан китсә дә, кинотеатрлар үз альтернативаларын тәкъдим итә. Беренче тамашачылар Россия картиналарын кабат күрде инде. Замечательно. Просто отлично. Да, фильм понравился. Ходили на фильм «Хочу замуж». В зарубежных фильмах мне нравится озвучка, мимика. Я смотрю, в принципе, вот российские фильмы. Наше российское кино имеет тоже место. Безнең Россия киносының да урыны бар. Кинотеатрга килүчеләр күпкә кимеде дип әйтә алмыйм. Кешеләр бирегә кино карау өчен генә түгел, ял итү, үзара аралашу өчен дә килә бит. Экраннарга Россиядә төшерелгән популяр фильмнар кайтты. Аларның саны артып тора. Кинотеатрларга Пушкин картасы буенча да кирип була. Ләйлә Зайнуллина, Диана Дасаева, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.